Быйыл Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә 13 кеше дәгъва кыла. Республикабызның мәртәбәле бүләгенә тәкъдим ителүчеләрнең берсе фольклорчы галим Геннадий Макаров. Этномузыка белгече турында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән видеоязмада. 2023 елда дәрәҗәле премияга дәгъва кылган кандидатлар исемлегендә сәнгать фәннәре кандидаты, этник музыка белгече, фольклорчы галим Геннадий Макаров та бар. Татарстан Республикасы халыкларының җыр, уен кораллары, традицияләрен өйрәнүгә һәм үстерүгә керткән өлеше өчен. Мин Геннадий Михайловичны изге кеше дип, беләсезме нәрсәдән? Менә шундый заманнар бар Совет вакытында. Безнең бурынғы уен коралларыбыз югалып беткән. Алар онытылган иде. Сакланмаган. Башка халыкларның бар, безнеке юк. Менә шушы эштә ничә еллар буе җаны тәне белән Геннадий Михайлович эшләп онытылган уен коралларыбызны дөньяга кире кайтарды. Беләсезме? Мен аңа уйлыйм, киләчәктә һәйкәл куерлар дип. Чөнки менә хәзер безнең һәрбер музыка уку йортында думбрада уйныйлар. Мөнәҗәтләр җырлыйлар. Аңлыйсызмы? Гөсләләр бар. Һәм башка уен коралларыбыз безнең хәзер уку йортларында укытабыз, өйрәнәбез, һәм сәхнәдә дә бар. Менә ул аның керткән өлеше бик зур. Анарсын тагы бит уен коралларын кайтарудан түгел, аны бит фәнни эшләргә кирәк. Аны нигезләргә ничек булудан, нинди рәвештә алар булганнар, ничек аларның киләчәк, аларны ничек камилләштереп буламы, ничектер. Менә ул аның дистәләгән китаплары, мәкаләләре бөтен дөньяга таралды. Менә бу шәхес Геннадий Михайлович, беләсезме, мин нәрсәдә мин аның белән горурланам, кая гына барсаң да, сездә Геннадий Михайлович ли. Иң танылган дөньяда, иң танылган татар фольклор халык иҗаты буенча безнең хәзерге заманда галим Геннадий Михайлович. Biz аның белән әлбәттә горурланабыз. Минемчә ул бик тә лаеклы кеше Тукай премиясенә алырга. Геннадий Макаров 1969 елдан магнитофонга халык иҗаты әсәрләрен язып алу максаты белән Татарстан, Башкортстан, Чиләбе, Оренбург һәм башка өлкәләрдә ел саен музыкаль этнографик экспедицияләр оештыра. Борынгы уен кораллары, думбыра, танбур, дәф, кубызларны хәзерге заман татар сәнгатенә кайтаручы, аларны тергезү һәм реконструкцияләү авторы. Ул шушы бик күп монографиялар, дистәләрчә фәнни һәм тәнкыйди мәкаләләр бастырып чыгарды. Һәрбер кешенең дә тормышында бер максаты була. Менә минем максат кешедән үк сәнгать белән бәйле, бигрәк тә халык иҗаты белән, тарих белән бәйле. Бу кызыксыну әлбәттә гаиләдә барлыкка килде. Мин рәхмәтлемен үземнең әтиемә, әниемә, әбиләремә. Аларны мин гел сораштыра идем. Төрле музыка кораллары турында ничек итеп җырлаганнар, ничек киенгәннәр, барысында сораштырып, барысында сеңдерә килдем. Студент елларны миңа бик нык булышты безнең татар фольклористикасының корифейлары. Ул да булса инде Нақый Исәнбәт, Мәхмүд Нигъмәтҗанов, Хәсән Хәйри, Илбарис абый Надировны әйтер идем. Шушы юнәлеш минем гомерем буенча дәвам итте. Бүгенге көндә инде эшләгән эшләрнең җимешләрен күрү дә үземә дә рәхәт. Геннадий Макаров Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты. Ул Идел Кама буе татарларының традицион өрмәле уен кораллары, тарихи реконструкция һәм генезис проблемалары дип аталган тема буенча диссертация яклый. Бәрмәнчек, Хушаваз, Аккалфак исемле вокаль-инструменталь фольклор ансамбльләренең оештыручысы һәм фәнни җитәкчесе дә. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.